Тапшыруны башлап экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Нуриса Гаяз кызы Бирюкованы чакырып алам. Бүген 6 июнь көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Илдар, уллары Айсә һәм килене Рамилә, улы Әнвәр, кайнанасы Равилә, кайнынысы Ильяс һәм Галия, кияве Раил һәм Райлә, бер туган кардәше Алиса апа һәм Хөсәен абый котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1969 елны Фәриса һәм Гаяз Сулеймановлар гаиләсендә 6-нчы яратылган һәм назлап үстергән сөекле балалары булып Жигуны бистәсендә дөньяга килә. Сызрань шәһәренең техникумында тегүче һөнәрен үзләштереп, кулына мастер-технолог дипломын ала. 1990 елда гомерлек юлдашы Илдарны очратып, матур гаилә коралар. Һәм менә Аллага шөкер, яраткан тормыш иптәше белән инде 30 ел кулны кулга тотынып, тормыш сукмагы буйлап атлап киләбез. Олы бәхетебез булып, нәселебез дәвамчылары, Бөркеттә 2 улларыбыз, Айсәбез һәм Әнвәребез туды. Киленебез Рамилә белән Айсәбез кыңгырау чыңыдай татлы тавышлыгыбыз Ләйсәнебезне бүләк иттеләр. Күз карабызга да инде Алла теләсә, 30 июнь көнне 1 яшь тулачак. Бүгенге көндә без Никулина бистәсендә яшәп киләбез. Кадерлем почта бүлеге мөдире булып эшләде. Бар авылдашлар да аны яратып хөрмәт иттеләр. Бүген дә ул лайыклы ялда булуга карамастан, аның турында тик җылы сүзләр белән генә искә алалар. Өйдә калгач ул әкренләп намаз укырга өйрәнергә кереште. Сөеклем иң кадерле хатын, бик ягымлы әни һәм әбекәй булып та яши. Гаиләдә төпчек, 6-нчы бала булгангадыр аңа барыбыз да җыелышабыз. Нурисәбез олы һәм ишле гаиләне 2 яклап туганнарны да каршыларга авырсынмый. Тәмле иттереп пешергән ризыклары белән табын корып, пөхтә иттереп җыештырган өендә рәхәтләнеп кунаклар каршылый. Ниләр белән тиңлим икән мәхәббәтемнең көчен? Күкләрдән йолдыз төшерим сөеклем синең өчен. Йолдыз гына төшерсәм мин, аз булыр хөрмәтеңә. Яратуым тулсын иде наз булып йөрәгеңә. Кадерлем, егет чакта үземнең ярымны кайлардан табармын дип уйлана идем. Ә син миннән ерак та түгел туыпсың икән. Кайнатам белән кайнанама рәхмәт әйтәсем килә. Бу дөньяга сине минем өчен тудырганнары өчен. Син минем җанымның яртасы. Син минем уйларымны, хисләремне тулайын биләп алган йөрәк ярым. Бүген синең күркәм туган көнең. Синдә искитмәле тәҗрибә, олы хатын кыз акылы. Син мине бер сүздән аңлаучан, яраткан законный хатыным. Уңды хатыннан тормышым, яратырлык кешем бар. Сөю күрмәгән адәмнең дөньялары диләр тар. Язмышларым иркен диңгез, сөеп сине туя алмыйм. Синнән башка бер минутта якыным мин тора алмыйм. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Әниләрнең сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы. Бара әнкәйләр йөрәге генә шул кадәр түземле һәм шәфкатьле. Кая барма шунда әнкәй йөзе, кая барсам әнкәй күңелдә. Әни генә шулай синең өчен җанын биреп яши гомергә. Авырасаң янда тора ул, төн буе керфек какмый. Үз саулыгында кызганмый, ул безне саклый, яклый. Рәхмәт яусын безнең әнкәйләргә, аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә якты йолдызлардан, я кояштан хәйкәл салырлык. Жан җылысын тоя күңелебез, әнкәй көчен тоя кулыбыз. Үпкәләмә, әнкәебезгә гел изгелек кенә кылыйк без. Хөрмәтле Нуриса Гаязовна, без дә гаиләгез тарафыннан яңгыраган бар изге теләкләргә дә кушылабыз һәм сезгә бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларын, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган
яш бул картайма. Туган көндө зурлайбыз, зурлайбыз. Чын көңелден кутлайбыз, кутлайбыз. Ута гомер кыскара дип моңайма, моңайма. Мәңге яш бул картайма. Уйнап күлүп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың. Сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлайбыз, зурлайбыз. Чын көңелдән кутлайбыз, кутлайбыз. Ута гомер кыскара дип моңайма, моңайма. Мәңге яш бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлайбыз, зурлайбыз. Чын көңелдән кутлайбыз, кутлайбыз. Ута гомер кыскара дип моңайма, моңайма. Мәңге яш бул картайма. Туган көндә зурлайбыз, зурлайбыз. Чын көңелдән кутлайбыз, кутлайбыз. Ута гомер кыскара дип моңайма, моңайма. Мәңге яш бул